Нәбирә Гыйммәтдинова. Үзем генә беләм. Быел көз узын килә. Туфракта җәй җылысы кала. Язны көт, шәшмә дигән идем. Тыңламадың улым. Әнә, уҗымнарың урыс сакалы кебек нинди килбәтсез. Кар астында кышламыялар, туңы бүлә. Басуны әрәм иттең улым. Ник бу ата сагышы бәгыргә үтеп кирип яндыра көйдерә икән? Төшләренә кирип, аның һәр ялгышына төртеп күрсәтмәсә, бүтән кайгысы юк микәнни? Раз җәннәттәдер агроном Сөләйман. Җаныннан да артыграк күреп җир яраткан кешегә Ходай Тәгалә оҗмах капкаларын киереп ачып куядыр. Һәм анда хәсрәт дигәнең борын очында тыгалмыйдыр. Фанилыкта ул хәсрәт дәрьясы. Аның тубасы монда. Быел Гафур беренче тапкыр көзге бодай шәште. Бик кыйммәтле сортын юнәтеп, орлыкны туфракка күмгәндә, аның баш миендә берсеннән-берсе шәбрәк фикерләр туган иде. Җире күпрәп пешкән мич ипие кебек йомшак, кулыңны тыксаң, терсәктән үк бата. Әтисе шикелле үк ир учында иләгән туфракны ялады. Тәмле иде җир. Кыскасы, затлыдан затлы яралган төсле зыялы орлыктан мул уңыш чыгачак. Һәм Гафур бодай суктырып, җилләтеп амбарга тутырачак иде. Икенче язда кыр басуларны тагын да күбрәк кулачлар ул. Быйырса, ирнең куйны зур, анда шәпчек, тургай, сандугач басулары һәммәсе дә сыяр. Аннан тау-тау алтын бөртекләрнең ярты өлеше матур гына түзелеп яткан тегермәнгә китәр. Он тарттырыр Гафур. Хатын-кызлар соңгы чорларда уңдырып ипи салуның ни икәнен дә хәтерләми. Алар өчен күмәч кибет киштәсендә пешә. Менә Гафур урмандагы чикләвек куакларына уралган кулмакны җидертып, шуңардан чүпрә кайнатып, тегермән оныннан ипи салдырыр. Эй, таралыр авыл урамнарына хуш исле икмәк исе. Эх, ялгышты ир. Тәҗрибәсез яшь бүре сыман изне дөрес алмады. Бодай орлыклары да ялгышты. Җәй бу дип алданды. Әнә, мәрхүм әтисенең рухы шуңа борчыла. Эй, әйтәләр, андагылар белән җирдәгеләрнең арасы өзек диләр. Алайса агроном Сөләйман нинди төшләр аша шелтәли икән, Таң атәшләре уяна башлады. Туган апасы Мингайша былтыраңа кикриге бурык хәтле әтәш китергән иде. Әнәм, моның тавыкларга мәхәббәте көчле, усал дип, әгәренки суйма диде карчык. Мал хуҗасына охшайды, әтәштә Мингайша кортка иде. Бурык кикрик авыл агайлары сыман бер-ике көн башын кыңгыр салып, мыштым гына биләмәсен өйрәнде, күзәтте дә тәртип урнаштырырга тотынды. Хуҗалыкта 90 тавыкка 10 әтәш иде. Бурык кикрик башта көндәшләре белән мөнәсәбәтләрне ачыклады. Һәр кайсын тибеп егып, корсакларын чукыды. Янәсе, җиңелегездә миңа буйсыныгыз. Янәсе биредә хәзер мин баш, мин туш. Җим тагарагына ир кавымнары соңыннан тавык бикәләр туйынгач кына якыная. Чөнки туендыручы халык әвәл гаиләсен кайгыртырга тиеш иде. Иртән кикрикүк дип дөньяга яңа көн туу турында апасының әтәшегенә шар яра. Кем дә кем шул законны боза, бурык кикрик аны кетәклек токтасыннан канаты белән сугып төшерә иде. Әнә, тамак төбен гырылдатып ничек кычкыра. Бүтәннәр нәзек тавыш белән кыяр кыймас кына аңа кушыла. Яктыргач, Гафур киенеп ишек алдына чыкты. Әйтерсең, җәй уртасы. Ширемдә чык тамчылары җемелди. Эх, ялгышты шул. Ялчан киленнәр кебек, чаршау артына пыскан җәй кайнатасыннан тел яшерәмени. Үз хокукыңны даула инде җебегән. Дауласа ни хәзер? Терлек ашатыр идең. 10 баш тана белән 10 сыерга бигрәк зур мәйдан. Авыл көтү өчен үтергән дә бит. Бүген 7 чишмәдә сирәк кеше малы асрый. Кәккүк. Ир муйнын кайрып, нарат агачы башына карады. Монсы нинди хикмәт тагын. Нинди җүләр кәкүк таң белән моңлана. Кәккүк. Кш, диде усал гына. Көш сантый.
Санамамында юқлы барлы ғұмырларны. Әти дә шулай қайтты бірсінде. Урманда кәкүктән юраттым. 2 генә ел яшис икән диде. Яшәде нәқ синеңчә. Көш! Кәкүк! Кәкүк! Нора җәй белән көзне бутамаган бердән-бер зирәк агач иде. Ул ылысларын әз генә сары төскә мандырып куйган. Һәм аның шәрәләнгән ботакларын әкрен генә җил кага иде. Кош кайдадыр бүтән куакта. Кәкүк! Кәкүк! Мунча ишегендә күрше хатыны Сәлимә күренде. Кәкүк! Кәкүк! Кичә юынганда телефонымны оныттым. Хәтерсез. Хей, син икән. Гафур ялангач күкрәген томалап күлмәк сәдәпләрен каптырды. Артистның кызык инде аның. Каркылдаса карга, күкелдәсә күке. Эй, нинди артист мин? Гомерем театрның тегү цехында узды. Шәрәфиләргә, таҗетдиннәргә сәхнә киемнәре тиктем. Бер генә спектакльдә уйнатты мине Марселяга. Анда шундый күренеш бар иде. Егет белән кыз парлашып урманда йөри. Егет сөйгәненә мәхәббәтен аңлатам дигәндә генә күккә аваз сала. Кәкүк! Кәкүк! Исәнмесез? Бу мин инде. Шын күкеме, ялганмы, билләһи дим, тамашачы аермый иде. Сәлимә иң башларын сикертеп килде. Халык артисты исемен генә бирмәделәр, шайтан алгыры. Күке роле өчен. Сиңа да костюм әтмәлим, Гафур. Америка фермерлары киеме сиңа килешер иде, ә? Киң кырлы эшләпә белән, ә? Түбәтәйле татарагай гына булып торыйм. Кем? Апа, Сәлимә апа. Мин синнән 8 яшькә олорак күршекәем. Сәлимә атна 10 көн инде авылда иде. Гаҗәп. 7 шишмәгә ничә дистә еллар аяк басмаган иде ул. Хуҗасыз гына матурайган өйләре үзеннән-үзе шыкаеп бөкрәеп җиргә табан авышты. Коралты куралары чиреде, кара мунчалары ишелеп, үлән куак басты. Йорт аягүрә килеш үлеп бетеп ята иде. Хатын моңа илтифат итмәде бугай. Зарланмады. Мунчага ул Гафурларга яләште. Көндә яксын, жәлмени. Тик бер генә нәрсә эшне пешерә иде. Кайчан Казанга кыяклы икән ул. Батырып кына сорарга кыен. Сорамыйча да ярамый. Озаккамы? Диде ир. Галошы белән чирәмне шкып. Җирдем су иде. Ай сөйләндереп эшеңнән бүлдерәм икән, Гафур. Тирлекләреңне кара син. Туктале, Сәлимә апа. Авылда озак торасыңмы? Минме? Озак күршекәем озак. Үлгәнче нигеземдә яшим дип кайтуым бит. Улым өйләнде, 2 бүлмәле тыгыз фатирда бишәү идек без. Таш ызбаның ни сулар һавасы, ни иркенлеге, яшьләр үзләренчә кыландырсыннар дидем. Иң курыкканым күршеләр исән микән иде. Аллага шөкер, саулар. Күрше бит ул туганыңнан да якынрак. Менә сикрәм дә, керәм бит әле сезгә ауган кыйма өстеннән генә. Синең өчен мин бик шат, Гафур. Мин дә, диде Гафур тыенкы гына. Без үскәндә син утбырчасы идең. Бөтен шөгылең әтиеңнең мылтыгын шәлдереп, шарт та шорт тилгән ату иде. Сине күрсә урмандагы куяннарны бизгәк тоткандыр инде, әйеме? Бәрәкалла. Син бүген фермер икән. Хуҗалыгың колхоздан әз генә кайтыш күршекәем. Сәлимә апа, булай иде. Ир су буе сүз дилбегәсен кыскарак итте. Уң яктагы Нургали бабайларның йорты ябулы. Аның кызы Хәнифә апа аргы якта кияүдә. Мин аңардан бәрәңге бакчагызны вакытлыча кулланыйм әле, налогын үзем түләрмен дидем. 5 куллап риза, диде Хәнифә апа. Мин ул якта кыйма белән әйләндереп таналар яптым. Ә синекендә сыер утар иде. Гафу ит, шәһәрдән эзләмәдем сине. Юкса театрда эшләгәнеңне дә ишеткән идем. 7 шишмәгә бүтән кайтмассың кебек иде. Язга бакчаңны әршим, Сәлимә апа. Бәрәңге шәшәрлек итеп сөреп тә бирәм. Кәкүк, кәкүк, Гафур. Ялгыз башкайларыма 30 сутый җир ниемә миңа, диде хатын. Авылы белән буш бакчалар. Теләсә кайсына 2 чиләк бәрәңге утырт. Рәхәтең генә күр, зинһар. Бай күршеләрдән акмасада тамал ул. Алланың рәхмәте яусын, Сәлимә апа. Кая телдән килешү төзелде дип, кулга кул сугышыйк, дигән иде хатын. Капка шыгырдады. Ятсыз. Чиләкләр аскан Миңгайша апасы Сәлимәгә кайды. Ул аны өнәми иде. Монда кайтып ирләр улатаган. Хатын үшеп килеп аның чиләкләренә ябышты.
Сөт айырттың мәлі мен Ғайша апа, қоймаға қойымы? Сиңа деген қоймақ сыйыр құйрық астына қатқан ұятсыз. Мінәнім, яқшы шелеклер, сүтні әшеттірмей алар. Имал ма апа, дейді Ғафур. Ималированный, дейді апасы дүрісләп. Сыйырларны соғарға вақыт. Апа, мен сүншәліде 2 хатын білән сөйлештім қазір. Аптышма, өзім көбірдәтіп соғам. 10 сыйыр мал міне миңа. Ей сен, Хамид қызы, сіздің құшаматығыз көкейді мәлі? Ялан қаршық. Бір әрсіне шықмаса, өз ағуынан өзі ағулана. Ләкин Сәлимә аңа шуланмады. Әйе, көкі дейді. Хәм кәк-көк деп үртәп үйлеріне кіріп кетті. Эх, апа, дейді Ғафур шілтелеп. Аман, апа да апа. Мен Ғайша құртқаның зәхәрлігі қозғалғанда 2 қош арасындағы сызығы теренейді. Көкілер нәсіліндегі қыз қатындарының баршасы да ихахай-михахайды. Төлкі көк хайлакар өзлері. Босы бай деп, сеннен оқша суырмасын. Йұртыңнан бездір, ату желкәң аутланыр. Давай сүт дейер, давай ит дейер, сен фермер дейер. Әнә бит, қоймақ деп, оғызын шәпілдеті. Туар көңілі сен апа, шәхәрнікілер сүт қоймақ ошамай, зарарлы холестерин көбәйе дейлер. Ертен хайбәтләп, орыш ипине қоймақ яғып шәй іштімәлі міні. Холестерин деген жануарғызға түкірдім, яқмама көкі қызын. Әлі, қоршық көзлерін шікірейтті. Бірге yok дейсіз мі? Опа, әкірін. Güzel işitir. İşitmez. Қатының түн қата шиғыр-миғыр yazып, ертен үлік йықысы білән йықлый. Ей Алланың бірлігі, онсы да бітішкен жан деп уфырды құртқа. Хожалықта солан біртігі де сілкітмей, тәрәзі түбіндегі шүлмәк гүлі, су сипмәсәң yoфрақлары шәлпірeye. Кімге үйлендің соң сен оқмағыным? Шушы 2 метр бойың, құна тақтасы шайы жилкәң, күрек қыдыр құлларың білән шібіш қәтлі қотын алдың. Әдәм ыстырамы, бетіңе шәпәп әйткәш ұшатмадың. Мен аны от төслі арбаға жегіп, йөк ташытырға жиын мем дейдің. Шын қатын біләсің міненді. Мәне біздің сымағыл. Мен Ғайша апасы күркәдей қабырынды. Біз еш шақта ипиге ширатыйды. Халық денгізін көкірәгім білән еріп, юл ашайдым өзіме. Бірінші бұханқы менекі болмаса, тамағым өтмейді. Ғайрәтлейдім мен. Суқа білән жер сүрейдім. Жын қуаты бар еді менде. Ғафур үшінді қапасына түрттіріп. Жизни, нен дейірек еді соң біздің дейді. Нен дейді? Шын дейді? Настоящий ер еді. Апа, ол кетен әйді бейд. Сенің кіндіңнің әйді. Құната мазарда есірсе, сен аны қапшық кібік қолтығыңа қыстырайдың бұғай. Ржайма, бидонларың әзірлі деп, апасы доқ-доқ басып абзарға емнәлді. Нешік кіне ұрса да, әтисінің сіңлісін яратайды Ғафур. Жан тартмаса қан тартады. Әнә бит, һәр ерте келіп, қожалықта қойнаша, шынлапта жын қуәті бар өзінде. Дисте сыйырны ялт қына сауып, сүзіп, сауытларға тутырып, машина әржесіне түйеші. Ол ғанамы, қош құртларға бұдай бұрттірі, бұзауларға опара әзірлі, ұядағы юмырқаларыны барлы, аның хәттәки исап-хисап дәфтәрді қолат кісәсіндейді. Күніне неше литр сүт сауылған, көп мө юмырқа жиылған, барысы да соннарға көшіріліп қойлайды. Атасының қауымы шулай ішке батыр еді шул. Ләкин иратларының ғымырығына тошқа өлшемейді. Ғажап, ауырмыша, нетмеше, жер жеміртіп ішләп үргендегін алар кинәткіне кесілген ағаш төстлі гүрсілдеп ауайды. Бидонлар әржеге тізілгеш, қозғалам дегендегіне Сәлимә югіріп келді. Хатын шәштерін көпіртіп ясаған, зәңгір су плащ киген еді. Сен өзәккәмі көршікәйім, заводқа сүт илтәсің ме? Шәрбә бану шатына қадар юлдашың етсәне? Ұлы юл басу қырыйыннан өтейді. Ұжымға түрінген қырлар тағын юрекке пішақ қыдады. Эх, ма! Ялғышты Ғафур. Ис кеткеш дейді Сәлимә басуға ымлап. Яшіл жай күркі. Қызғаныш дейді рулін шатырдатып қысып. Театр сәхнәсіндегі ясалма тұрмышны көріп, шын барлықтан ерақлашқан хатын бұл матурлықның зор фажиға екенін аңламайды белгілі. Әлі де отасың Ғафур? Әзмәс. Орманда шекләу қиылсын үшіңіне. Телгенде юқ ақыры қазір. Сирек.
мылтығыңны гел яныңда йөрт, Гафур. Нигә, Сәлимә апа? Казандагы бизнесменнарны бик еш үтерәләр. Саклан, Гафур. Мин бит бизнесмен түгел, Сәлимә апа. Гап-гади җир малае кемгә кирәк? Алай димә. Син кулак. Батрагың берәү генә. Мин Гаиша апа гына ансы. 7 шишмәдә эшсез хатын-кызлар байтак, Сәлимә апа. Тагын 15 сыер кайтартам. Мин ферма ясыйм. Әйдәгез сыер савыгыз. Хезмәт хакы түлим дим. Алар кирләнәләр. Сәлимә алгы көзгегә муйнын сузып чәчләрен рәтләде. Онытма, мине Шәрбәбану чатында төшер. Кирләнәләр дисеңме? Үзләре акча юк дип балавыз сыга. Хурланмыйча Сөләйман малаена ялланаммы соң диләр алар күршекәем. Авылда халык әллә ялкауланган, әллә иреләнгән. Хатының хуҗалыкта бер дә булышмый ахрысы. Аңа урыш ярамый, Сәлимә апа. Я Аллам, ширлем әллә? Юк, сәламәт. Әтү. Тәрәзә төбендәге шүлмәк гөле ул. Бигрәк матур чагыштыру. Гелеңә сокланып карап кына торасың икән алайса. Шәһәр кызлары иркә шул. Авылныкылар төсле кайышланмаган. Туктат, яма күршекәем. Хатынның аягында табаны яссы туфлиләр иде. Гафур утыргыч астыннан резин итекләр алып аңа сузды. Мә, Сәлимә апа, Шәрбәбануга асфальт түшәлмәгән. Яңгырдан соң юл пычрак. Җиңел машина бата хәтта. 8 чакрымны җәяү генә тәпилисе әле сиңа. Бу авылда ни йомышың бар? Шунда берәүләр кил дигән иде, диде Сәлимә җәелмичә генә. Икенче бүлек. Җәелмәде шул. Чөнки җәелерлеге юк иде. Бүген аның тормышы туташ ялганнан гына гыйбарәт. Сукбай Сәлимә. Урамга аны Марҗа килене сөрде. Киемнәрен төенчеге белән подъездга чыгарып берде. Ә монда хатын күршеләренә матур ялганнан шелтәр үрә. Имеш, таш ызбаның ни сулар һавасы, ни иркенлеге. Яшәсеннәр яшьләр үзләренчә имеш. Килен белән кайнана баш таук ярашмадылар. Ерак юлларда йөк ташыган уланы машинасына утыртып кайтты. Матилда танышканнар янәсе. Ризан кызы беренче онык тугач таны Бауман урамындагы ширкәүдә чукындырып, поптан Анастасия исеме куштырды. Һәм баласының муйнына алтын тәре асты. Улы Фәрит командировкада иде. Аңа зар елагач, әти кеше хатаны төзәтте. Синеңчә дә булсын дип, өйгә мулла чакыртып колагына Әнисә дип кычкыртты. Әни, тынычландыңмы диде аннары. Оныгың мөселманга әйләнде. Юк улым, сабый ни Нәсәрә, ни мөселман түгел. Аның дине күк белән җир арасында әленеп калды, диде Сәлимә. Һәм шуның белән улының ачуын гына кузгатты. Син алайда кыек, булайда кыек, әни. Син юри варварга каныгасың. Икенче нык малай мәсьәләсендә Сәлимә килен белән тартышты. Мансының исеме Митриксендә үк татарча язылсын дип, жан талаша торгач, яшьләр сәфәр дип атадылар. Берничә айдан хатын сабыйның туу турындагы таныклыгына юлыкты. Нигәдер варвар аны матрас içine яшергән иде. Укыса, күз аллары караңгыланды. Оныгы Сергей Фәритович Минханов иде. Ник син безне алдадың, диде Сәлимә Марҗа киленне буар дәрәҗәгә җитеп. Ник син татар балаларын мыскыл итәсең? Кем татар, диде килен, иренчите белән генә күлемсерәп. Минем кызым белән улымның милләте урыс. Сәлимәнең тыны капты. Кудыр там Рязанеңа. Посмотрим, диде килен. Кем кемне куар? Улы хәсрәт хатынның кубызына бийде. Анасын акламады Фәрит. Үзең гаепле, телләшмәскә иде дип ишекнең йозакларын алыштырып ук куйды. Килдер кием теккәндә, мөгаен Сәлимә җипкә кушып бәхетен дә теккәндер инде. Хай. 16 яшендә якташы артист Хөснулла Минханов белән кавышкан иде ул. Ир кисәге гастрольләрдә дә уйнады. Бер юлы хатыннар белән дә шаярды. Фәриткә 3 ай иде. Хыянат әшесеннән үте сытылган Сәлимә хәләле белән хушлашты. Икенче ире белән дачада танышты. Бәлки, йыртык-мыртыкка яңмаулык булып, матур гына яшәп тә китәрләр иде. Үсмер Фәрит үгиятисе Фәргатны яратмады. Бала хакы дип, аңардан да өзелде ул.
Хөснулланың 4-нче яры азау ярган тәҗрибәле хатын иде. Ирен бала белән күмеп, койрыгын бузга катырды. Өйдә 6 тамашачы безгә генә кәмит күрсәтерсең дип, театрдан да куптарып алды. Хөснулла Минханов талантлы артист иде. Әллә йөрәк тамырларын эшкәргән иде, 2 тапкыр инфаркт булган ди. Фатирыннан куылып театр белән саубуллашкач, Сәлимә, бәлки, соңгы тапкыр күрешәбездер, дип аларга сугылды. Кер, диде кырыгына хуҗабикә. Көндәше кия-кия төсе уңган күлмәк төсле таушалган иде. Аругынамы? Аллага шөкер, Бәрия, сез ничек? Абзаң залда яме? Җилләтелмәгән бүлмәдә тынчу иде. Авыр истән тыгызланган һава күзне әчеттерде. Исәнме, Хөснул? Сәлимә диванга ярым янтайган шәүләгә якынайды. Ни хәлләрдә син? Ир элек достан иде. Хәзер аны әйтерсең, ушка кысып кичрәйткәннәр. Ул иләһем бәләкәй, иләһем ябык иде. Огач төсле адәм баласы да кибә-кибә курый икән. Хөснул аны таныды. 3 бөртек сирәк кирфекләре яшьләнде. Абзаң телсез, диде хуҗабикә көндәш. Үзең генә сөйлә. Балаларыгыз кайда соң? Үз телләрдә таралыштылар, диде хуҗабикә көндәш. Һәм аш бүлмәсенә кирип югалды. Синең белән минем малай Фәрит өйләнде, диде Сәлимә. 2 оныгың бар синең. И шаяннар, и наяннар. Сергей, әйемле, сәфәрнәк син, Хөснул. Синеке сыман кашлары калын. Ир сөенеченнән балалар кебек гүлдәде. Эй Аллам, бер генә шушы гарип бәндәңне ничекләр яман хәбәр белән яңаклыйсың ди. Әйдә матур ялганыңны сиптер дә сиптер инде. Хатын йөзендәге елмаюны сүндермәскә тырышты. Фәрит хәлемне белми дип ачуланма. Юлда ул, гел юлда. Себердән әйбер ташый супермаркетларга. Хәзер бит яшьләргә эш дигәннәре катлаулырак. Хуҗалар һәр минутын тикшерә. GPS навигатор беркетәләр машиналарына. Синекеләр бишесе дә кыз бит әле, Хөснул. Кызлы кеше бәхетле кеше инде. 5 кияүң 5 яктан бабай дисә, күңелледер ул. Фәритең нәсел дәвамчысы инде, Хөснул. Ирнең тынык күзләре җанланды. Ул кинәнә иде. Ни дiyim тагын? Терелсин. Менә мин хыянәтче тавыш. Ни калтырыйсың, я? Мин авылга китәм, Хөснул, бөтенләйгә. Балачак нигеземе? Шулай, әйе. Хатын ирнең күкрәгенә карады. Башын төртеп әрни-әрни елар иде дә. Тарайган шул моның күкрәге, тарайган. Әтиләр йорты аякта, Хөснул. Шәрбәбануда әниең исәнме соң әле? Ир телен әвәләп нидер әйтмәкче иде дә, сүзләре ирен кырыена аккан селәгәе белән буталды. Исәнме ни? Улгайгандыр, әйеме? Хөснулла дигән авызлар чыгарып, күзләре белән диван япмасына ишарәләде. Нәрсә, Хөснул? Дарумы? Хәзер, диде хатын һәм япма кырыен күтәрде. Анда бөгәрләнгән 1000 тәңкәлек акча ята иде. Ир мөгрәде. Бу акча әниеңә дисеңме ни? Дип җөпләде Хөснулла. Бүген үк, шушы сәгатьтән үк почтадан срочно итеп салам, Хөснул, диде Сәлимә. Авылга кайчан кайта да, кайчан Шәрбәбануга юл сала хатын үзеннән 3000 тәңкә акча өстәп, Хөснулла әнисенең адресына акча җибәрде. Әмма әманәтен үтәсә дә, җаны тынычланмады. Гафурга берәүләр инде дигәнең чынлыкта исә Мөршидә карчык иде. Чакырмадылар. Кил димәделәр аңа. Бар әле менә. Таш асфальтта өйрәнгән нәзберек җанга пычрак тәпиләве бер газап. Итекләрне балчык сурайды. Килен булып төшмәде ул Шәрбәбануга. Нигәдер Хөснулла туй ясамады. Үзеннән 20 яшькә олырак ир, хәер, аңа хәтле 2 хатынның башын ашаган, аның 3нче туй үзе әйтмешли искелек калдыгы иде. Сәлимә гүрелте ишелеп артына бурылды. Бер трактор пычрак диңгезеннән йөзә иде. Хатын турысында ул туктады. Шәрбәбануга апа, диде яшь егет. Утыр,
биік кабинаға житез генә үрмәләде Сәлимә. Бу юллардан шайтан арбасы гына тәгәрәрлек икән. Без авыллар күнектек. Батабыз да, калкабыз да апа. Син шәһәрнеке ахыры диде егет. Кыяфәтең кәттә. Мин дә сезнең камырдан инем. Кем апасысың син? Җиде Чишмәдән мин инем. Гафур абзыйлар авылыннан икән. Быел мин аның басуын сөргән идем. Классный мужик, жмут түлке. Алда сыннарын куырган кукуруз басуы сузылган иде. Һай, нишләп әлегә чаклы буларны силоска урмадылар? Ягулы кытлык апа. Колхозлар җан тәслим кылды ич. Хуш, 2нче елга чәчеп нужаланмассыз. Кыйылган орлыктан үзе тишелеренем. Тишелми апа. Атабыз адам апа авыл кешесе булган ди. Үзе колхоз рәисе, үзе агроном, үзе игенче, үзе күлтә бәйләүче, үзе суктыручы. Барысында ялгызы гына эшләгән беренче пәйгамбәрбез. Аллаһ Тәгаләңә күктән бодай, арыш, арпа, солы ише орлыклар иңдергән. Шуңа безнең ата-бабаларыбыз икмәкне илаһи изге ризык дигәннәр. Игенче мөгъҗизасы шунданың апа. Мин санаган орлыклар күз туфракка кыйлса, җәрәнгәгә үзлегеннән шыта. Кукуруз чери апа. Чөнки аны Аллаһ Тәгалә безгә төшермәгән, аны кешеләр уйлап тапкан. Һай, син фәлсәфи икәненем. Безгә дә акыл. Аны миңа Гафур абый сөйләде. Кукурузлар барбер кызганыч. Ул да бүген бөтен нәрсә кызганыч апа. Ауру карт-кырлар, җил сызгырган фермалар, хуҗасыз этләре, ташланды калма бакчалары дигәндәй. Юлдашы телгә өстәйде. Эш юк, шунлыктан авыллар үлә диләр. Нишләп таза сау иратка эш бетсен дигән апа. Әнә Гафур абый тере үрнәк. Оештырыр үз хуҗалыгында кичкенә генә колхоз. Мәктәпкә дә ачуым бар минем апа. Укытучылар башка төя-төя укыта. Ничек тә дүртле ал син, аңгыра надан дип тиргиләр өстәүенә. Куй симез икелеләр. Аның шул икеле капчыклары авылда төпләнеп калачак. Хәтта син аларны түбән билгеләр өчен бүләклә. Мин тапкырлау таблицасын буташтырам апа. Әмма тракторым ватылса, күзне бәйләп сүтеп кирезем. Мин сөргән җир мамыктан да йомшаграк. Мактанчык җигет икән дим апа, аттестатымда шыр өчлеләр. Директор төзәттерәм, кайда укырга хыяллана дигәч, әти тормыш институтына барыр инде. Минем иске тракторны иярләп дигән. Безнең сыйныфта 10 малай 5 кыз иде. Шуларның 14 вузларда укый. Кимсен мин апа? Әзрәк тернәкләним генә, Гафур абый кебек ферма ачам. Әфәриненем, әфәрин. Авылыгызда тагын синдәй уңган егетләр бармы соң? Олыраклар бар, 40 яшьлекләр. Кәҗә Гыйлфаны, Шәпшә Идрисе, Бузау Хәбрие, Шөпшә Гамире. Дүртәүме? Егет ролен кулыннан ычкындырып, берәм-берәм бармакларын бөкте. Кабак Фәниле, Дөя барласы. Алтауме? Сурага төшәләр шул апа бу абзыйлар. Быел безнең басуларда билдән пешән иде. Хәт үзең сыердан көнләшеп шәйнә. Гафур абый әйтә, "Хаммат, симертергә унлап бузау бирәм" ди. Шабыгыз ирләр белән пешәнеңне җыйнаулашып ди. Әтисе Сөләйман абзый Шәрбәбану кияү иде. Шуңар якын итә инде ул безнең авылны. Чаптыгызмы диде Сәлимә. Ой апа, кәҗәсе дә, чыпчыгы да, шөпшәсе дә, кабыгы да берсе дә чыкмады. Шалгы белән шаба белмибез. Аякны кисәбез диләр. Син диләр пешәнне тракторың белән капка төбенә китереп аудар. Бозауны кыймага бәйлә. Икесен бергә сатып ишәрбез диләр. Һай, бик күңелсез хәлләр икәненем. Шулайрак апа. Әби безнең авылны Ходай каргаган ди. Күрше Ибрайларның да эшләре хөртияне. Урам тулы исерек. Мин энем шәһәрдә яшәгәч, туган җирдән аерылып торган идем, диде Сәлимә. Баксаң, татар авыллары тоташ каргышта икән, һай. Мөршидә әбиегез исәнме? Артисәнкәсеме? Картлар йортын азаттылар дигән иде әти. Аның йорты урта урамда 3нче апа. Беренче иренең туган йортыда хәрәбә өеме. Капка баганасы чиреп ауган, кыйма рәшәткәләре эт кимергән сөяк төсле кителгән иде.
Ey, уңмаса да уңмас жіті жай түслі. Ишік алдын ем-ешіл ширем қаплаган иде. Гуя хужасы киберге деп иден жеймесін созып салған. Бір хатын туңқайып, басқа шиденлерінің балшығын қырайды. Әппәт үзәктенме? Әбиен кирләнән бар мен деп сізге. Хыснулласын көтә. Ансыда жейлерін қайтып, отынын уақлай, абзар қурасының тишік-түйшіғын ямаштырайды. Инде 2 елдан артық анасын көпшім ташлады деп зарланырға тұтынған еді. Сәлимә, мен қортлад юртынан түгіл дейді. Шүртімнан бұлсаң бұлма тұрым, мүршидеттейнігіне қымтырықла. Тамағы тоқ көте жылыда деп біз де қуанышырбыз. Оның ызбасына газ кіртілмәген, отын яғайды, бұйыл ансыда қәстерләнмәген, қышын туңы бүлә бишара. Біз көрші күлән ширатлашып ошатабыз өзі. Мұншада юындырабыз, қарауда жетішмейінді, өзімді де қойната білән қойнана. Икесі де 90-да. Яш шақта біздің сымақ құрсақлары көбінгенші тәмліден тәмлі тығынсалар, көптен ғазраил тырнағына іләгірлер еді, әстәғафирулла. Ашлы тоқлы яшап қышытқан, алабута ошағаш, көр ғымырләрін индиюзын. Әуізлері сабый балалардан да құжы, бек күйсізлер. Мен Хыснулланың әнисінен нешік деп індәшім екен деп ойлады Сәлимә. Кім ол? Әбиме? Апамы? Әниме? Әни деп ауыз тұтырып әйтірлігі бар. Фәрид баласының баласы. Ғұмырда бір ұшырамаған келін білән ұнық. Хай дүниясы. Диспі тартып отырған қаршық соңғыра ойды. Көрші хатыны. Мұршидәттей, сеңа қонақ келді деп, құлағына қот-қот қышқырғашқына ұшлы етіп, иегін сілкетті. Хоп, дейді. Көштен әшлер білән Мұршидәттей. Әрбір білән жұмаламағызда хөкүмет ызбасына бармим-тік бармим. Құлықсызланма Мұршидәттей. Сені қортлар юртына қауламай бұ қыз қатын. Сән кем? Қайсы жерден? Дейді қаршық. Сәлимә, әне, мен 3-ші келінің демәкшейді, негедір тілі күрмәкленді. Қаршық яулығын шудырып, аңа сол құлағын әзірләген еді, ол шунда еліп, мен театрдан дейді. Бәрәкалла, театрдан мәне елан. Хыснуллам ілгері заманда әртістлікті жүрді. Ауылға қайтса, әне дир, 2 қонам да тоям дир, біздің кәстіруллер дир. Хәбәрсіз нешләптір Хыснуллам, хәбәрсіз. Қаршық қарашын ярым сығылған матшаға түбәді. Анда ярықларға сорғайған қағаз кесеклері қыстырылған еді. Телефонсыз елларда язған хотлардыр көрәсің. Әлік ауылының бірден бір хәбәр шығанағы шул хотлар еділі. Ей шуыңа сүйінгеннәр. Олың яки қызың язамы, әлік ауылда баш сұрау шушейді. Шәрбабануның білгісіз келіні ым-шымсыз ғына қайтып кетті. Көңілге құт үшқыш ауыр еді. Құт үшқыш ауыр. Хыснулла нашарайса, улының атасы бейт. Фәридке де әйтірмін деп, ол сырхауның хатынынан телефонын алған еді. Қырда, еркінде Сәлимә күндәшіне шалтыратты. Шебіқ үшінде бише қысқағына. Бір имгәгі білән шиленгенімді жеткен, әнкәсінде меңа тақмағыз дейді. Үшінші бүлік. Ашяулы қәтлі кішкіне гіне ойынтықтағы шәмәхә шешеклеріне ул кише өкшейлеген еді. Табиғат қызғаныш етіп те, мотор етіп те шайыра. Тамырларын имгәт мишегін өзіп, букет ясап, гүзәлиясіне берірге керек. Шатлансын. Син топасландың дей ул. Құдай дүния тұтқасы деп яратылған ират сөзлер шеше-шеше түшіленіп қыланамыни. Оның мәхәбәті тирәнді, еректе була. Өзгәргәндір ансыда хақ, болдырам деп, сыртына ғаләмә зур йөк түйеді де, мәне хәзір вақыт йөгіннен сығылып, шүгіп ала. Күш ғибрәт кемемәді. Әлігі де баяғы шик шүпқадан қиналай дейір.
Быйыл ул кредит акчасын җилгә сипте. Хәзер инде сакал уҗымнар аңарда кызгану хисе уята иде. Киләсе елда да алданмас микән? Я корылык, я туктаусыз яуган яңгыр кәкре каенга терәтмәсме? Әтисе ныграк җил исеп, арышларына ударса да, атналар буе хәсрәтеннән йомылып, ләм-мим сөйләшми иде. Инде алдан ук фаразланган уңыш җыелмаса, агроном Сөләйман озын караңгы көзге төннәрдә йокламыйча ыңгырашып таң аттыра иде. Мөгаен иренең пырдымсыз холкы әнисендә бик иртә гүргә иңдергәндер. Чыпчык, тургай, сандугач басуларын чәчәм дип үрсәләнә иде билгеле. Ә менә җир сорап язган гаризасына 9 ай кул куелмаган. Авыл җирлеге башлыгы Туктар Ильясов җыелышта карар кабул итәбез дип вәгъдә шулпасы белән сыйлый. Ләкин кулдагы кашык һаман коры иде. Тик Гүзәлиягә хәлләрем хәл дип мескилләнмәс Гафур. Әтисе кебек йөз җимереп дәшмичә дә йөрмәс. Тәкъдир аларны ызгыш талаш өчен очраштырмады. Авыл хуҗалыгы академиясының 4нче курсында укыганда егетләр культурныйлар мәдәният институты шәкертләрен шулай диләр иде. Тулай торагына бәйрәмгә барды. Талантларның нәкъ оясы. Студентлар җырлады, бийде. Кичәдә Гүзәлия исемле ябык кына кыз номер аралаш шигырь укыды да шигырь укыды. Алып баручаны шагыйрә, бер җыентык авторы дип игълан итте. Кыз учына талпына нәкъ менә Гафурга гына мәхәббәтен аңлатасыман иде. Сельхоз егетләре дә осталыгын күрсәтергә тиеш иде. Хәзер инде баянда сыздырган Гафур күзләре белән залдан беренче рәтләрдәге утыргычлардан Гүзәлияне эзләп тапты. Кичәдән соң ул шагыйрәне озатырга да базды. Гүзәлия Казан кызы, Бауман урамындагы фатирда яши икән. Әмма бу очрашуның әүвәлгесе актыккысы иде. У түрләгән йөрәген су сибеп суытты егет. Авыл гыйбады дип мыскылладылар. Туктат, җилбәзәк шәһәр туташлары белән мавыкма. Елда узмагандыр, культурныйлар җавап рәвешендә аларның институтына килде. Гыйбатлар сынатамыни. Үзләрендә театр, үзләрендә артистлар, аулагы күренешләрен сәхнәләштереп, буларның өскә чиелгән борыннарына чирттеләр. Гафурга гына әллә ни булды. Бармаклары төймәләргә ялгыш баскалап, баянны тыкрыкта адашкан кәҗәбәтидәй кычкыртты. Залдан коңгырт күз аңа төбәлгән иде. Аннары сәхнә түренә культурныйлар менде. Шагыйрьләр өчәү иде. Башта ышкылган такта кебек юка гәүдәле, колга буйлы егет калкына биек җисемнәр турында поэмадан үзек сөйләде. Җирдә баш, болытларда аяк, чәч, тамыр, үкчә ми дигән темаларның мәгънәсен төшенмәде Гафур. Надан мин дип уе белән генә үзен баш түбән әйләндерде. Егылдыра шайтан алгыры. Фикерләрен дәвам иткәндәй, улга буйлы икенчесе кушылды. Чиратта Гүзәлия иде. Кыз тумырлып егеткә карады. Әйтәсе сүз, әйтә бетте инде, очрашулар язмас безгә бүтән. Аланнарда юка чәчәк куйган хушлашырга дисең, вакыт күптән. Җанымны, эй минем әрнетмәче, үз хәлемне бары үзем аңлыйм. Сихерләнгән төсле басып торам. Ни китә алмыйм синнән, ни кала алмыйм. Гафурның йөрәге әйтерсең, шырт иттереп ачкыч белән бурып ачтылар. Ачтылар да, хәнҗәр белән мин дип сыздылар. Менә ул күкрәген уып ыңгыраша. Тик ярасы әрнетмей, ярасы рәхәт сулкылдый гына. Без синең белән хушлашмадык. Коңгырт күз диде егет һәм өчәүнең артыннан урамга чыкты. Үгезне мөгезеннән эләктергә кирәк иде. Гүзәлия, мин сине иеңә үзем илтәм. Егет студентлар отряды белән төзелештә эшләп, акчасына иске Нива юнәткән иде. Әйдә, кулга буй, отакас кебек ысылдап, иптәш, аң бул, туташ минеке диде. Гүзәлияның кулына суккалап, Зәбир, шапырынма диде. Гафур исәнме? Безнекеләр белән танышасыңмы? Бусы Зәбир Кәбиров, әминсе Галинур Маразов, Казан шагыйрьләре. Тату төркем Гафурга мәзәк иде.
Мин жиде шишме малайы. Бәлки, үзегезнең партиягызга әгъза итеп теркәрсез, ә? Сен безнең сәфәрдәш түгел. Җиреңдә генә казын дип, кулга буй кызны култыкламакчы иде, Гафур каршы төште. Гүзәлия минеке. Бер читтә мыштым гына тәмәке пыскыткан өченче төркемдәш төпчеген ташлады да, егетнең җилкәсеннән умырып: Таһир белән Зөһрәгә тимә. Аларның мәхәббәт диде. Зәбир дә батырайып, Гафурның күлмәк изүенә ябышмакчы иде, егет аларның икесен бергә тарттырып, маңгайга-маңгай чәкәштерде. Кул кычытса да сукмады. Аның беләкләре тимер иде. Бер вакыт урманда кинәт кенә өстенә ыргылган кабанның ике каш арасына йодрыгы белән тундырып, йырткычны дүңкәйткән иде ул. Булар Гүзәлиянең иҗатташ дуслары. Булар бер гөнаһсыз җаннар. Кызны ул җилтерәтеп кенә машинасына утыртты. Тыпырчынмады Гүзәлия. Әз генә үпкәләп: "Сугыш чыкмар икәнсең" диде. Теге Зәбир иптәш сөеклеңмени? Әйе. Өйләнешәсезме? Бәлки. Шулай икәү башыгыз асты, аякларыгыз өстә килеш, җир белән күк арасында асылынып яшәрсез микән? Зәбир минем иҗатымны бәяли. Без аның белән пар. Син яз. Син язганда мин кымачауламам. Тилердең мәллә? Мин Зәбирнең кәләше. Идең. Бүгеннән минем парым. Сине ятларга бирсәм, Сөләйман малай исеме хәрәм миңа. Соңгы шигырыңны миңа багышладыңмы, кыңгырт күз? Димәк, син дә миңа битараф түгел. Ахырдан ул Зәбир белән Газинур белән дуслашты. Аны шигырь кичәләрендә баянда уйнарга чакыра башладылар. Гафурның җырга да сәләт ачылды. Хәер, җыр ки һәм шигырь белән үрелгән бәйрәм мәҗлесләре озакка бармады. Шагыйрь егетләр: "Синең белән сүз тәме югала, халык концерт ягына ауша" дип, төркемнән киттеләр. Калды икәү, Гүзәлия һәм Гафур. Алар өр-яңадан репертуар әзерләделәр. Ульяновск өлкәсендә туганнарыбыз күп. Шундагы татар авылларын урап кайтыйк. Анда халык моңга сусаган дигәч, егет ничектер бик җиңел ризалашты. Җидегән чишмәдә аны дүрт күз белән кем көтсен? Мин Гайша апасы гына энем дип үтәләнәдер. Академияны тәмамлагач, кәсәсенә агроном дипломы салгач, ул бөтенләй авыл хуҗалыгыннан бизмим инде дип, аспирантурага документларын тапшырды. Читтән торып укый ди исәбе. Мөгаен Гафур зарыгып көтмәсәләр дә, туган авылына кайтыр иде. Нигезләре нык, нарат бүрәнәләр тагын 100 елга түзә. Әмма мәхәббәтеннән исергән егет Гүзәлиядән җанын кайрып ала алмады. Устарып, шумарып, җырчы данына тәмам күмелгәч кенә Гафур җиде чишмәсенә афишелде. Якташларын да бер шак катырсын әле. Клубка ресе вагы, яше карты тулган иде. Соңыннан мәрхүм әтисенең яшьтәше Гыйфран бабай: "Һәй, Сөләйман малае җырларга калгач, безнең авыл гына түгел, дөньясы да 100 түбән каплана икән" дигән. Шагыйрә белән артист Мин Гайша апаларда төн куна иде. Апасы үзенә пырлады: "Әдәм страмы. Токмак-токмаклар өчен 8 ел укыдыңмыни? Хөкүмәт акчасын туздырып теге отан хурлыгыннан каберендә 5 әйләнгәндер." Гүзәлия уңайсызланып кына: "Апа, тамашачы Гафурга мөкибән. Аны бүген Сандугачка тиңлиләр" дигән иде. Апасы утры ярсыды: "Сандугач бала чыгарганда гына, анда да үз кадерен генә белеп сайрый гөлкәем. Бу көн-төн шаркылдаган сайышкан. Ниткәне шул? Иртә җырла, кич җырла. 7 чишмә өчен бер генә дә кимисеңмени? Мал думытыным. Кыш авылларында әнә генә колхозлар урынына фирмалар пайда булган. Телевизордан күрсәттеләр. Бездә артист та исерек." Гафур ерак гастрольләргә китергә ашыкмады. Авылның тын-тын кичләре, су буйлары, түбәсе болытларга урган кинә таулары, аннан да битәр урманнары сагындырган иде. Әтисенең чормадагы мылтыгы да мөгаен ират кулын тансыклагандыр. Авыл табигаты кунакка да ашады.
Қыр шешегіме, күбәләкме, қырмысқамы, барысы да аның үшін романтик иде. Түнле қыз, нинди матур дия йылдызлар белән чуарланган күк гүмбәз астында әйләнде. Ширемдә тәгәрәде. Кинәт авының биеклегенә әсәрләнде. Ай, сездә ай зур дип котышып егеткә сыенды. Матурлыкның янәшәсендә ямсызлык та бар иде. Ансын инде менә Гафур гына күрә иде. Элек син минем җиремә 3 суам кергәнсең дип бәрәңге бакчалары өчен тәпәләшкән әби апалар кабереннән кубарылса ни дияр икән? Ул бакчаларда алабата үсә. Шәшәргә кешесе юк. Элек колхоз көтүенең башы авылда, койрыгы болында иде. Ә бүген фермада тояк үзен кайрып эзләсәң дә таба алмыйсың икән. Ә сөрелмәгән кырбасулар кысыр хатыннар кебек ята иде. Мин авылда калам, диде Гафур үздереп. Кайтканнан бирле бер җүнле сүз. Апасының күзләре яшьләнде. Рәхмәт яугырәнем. Кунагыңны кайчан озатасың? Гүзәлия калапа. Мин аңа өйләнәм. Бәй, шәһәр иркәсе нишләр икән монда? Иҗат белән шөгыльләнер. Ул шагыйрә, аның коралы каләм. Кем ишек алдысы берер? Мин апа. Кем су ташып мунча ягар? Мин апа. Кирендә син юарсыңмы? Ашарга да син пешерерсеңме? Әнем, алтыным. Казанда исә кызның туганнары авылны хурлады. Һәр кем үзен саклый иде. Гафур нәрсәдер испатлап, нәрсәдер раслап вакланмады. Су булгана да юшкыны төпкә утыра. Тора бара каланыклар да, саланыклар да язмышы белән килешер. Аларга шул мәгълүм микән? Яшьләрдә ярату бар. Илаһи ярату. Бөтенесе дә мәхәббәт иләгеннән иләнә. Алай да шәһәрдәге туган тумача сыкранып кына 7 шишмәне күрәсе итте. Ул көнне болытлар ушыккан төсле нәк авыл өстендә укмашты да ишеп яңгыр яуды. Урамнардан шаулап йырганаклар акты. Табигать дип әрсезләнгән Гүзәлия табынны да бакчада әзерләткән иде. Өстәл лышмасу булды. Бердән бер кеше Гүзәлиянең туганнан туган депутат абзасы мунчада шабынып кысла кебек кызарган Гаяз Идрисович «Все-таки авылда шәп» диде. Экзотика. Син кияу кара мунча эшләттер. Хәзер аның шундый төрі модада. Мишендә шуйыр таш идер. Шыржылдатып үлән суы сибәсең дә, парында уралып тирлисең. Әмма аның да шалбар балағы буялгач, чырайы сытылды. «Ну, шуша ул пычрагы», диде депутат сүгенеп. Яшьләр кунаклардан котылгач, яшәү планы төзелде. Гафур концертларда йөргән микроавтобусны сатып, шуның акчасына УАЗик машинасы ала. Сыер тона, сарык кайтарта, беренче бурыч шәкерен генә яңа хуҗалыкның нигезен кору иде. Ә Гүзәлия яза. Аңа инде илһам тыңгылык бирми. Алан болыннар, кинә таулары, йолдызлы төннәр чиратка тезелгән. Мине шагыйрь теленә күчер, мине. Тик бер елдан хатыны романтика сүзен сирәк әйтә башлады. Ә 2 елдан уланы бөтенләй онытты. Быел инде 7 шишмәдә төпләнүенә 3 ел. Гүзәлия тик тымалдан буяга башлады. Үзәргә кирәк ул кыр чәчәкләрен, үзәргә кирәк. Хатын кыз нишкә халык. Әз генә кырыслансаң да үпкәсен белдерә. Әнә бит, кулларың тупасланды ди. Сөт заводы директоры Әнәс Хөсәйнов аны ерактан ук сәламләде. Үзе суктыра, үзе җилгәрә, үзе төяп җибәрә. Менә сиңа табышмак. Кем ул? Гафур. Син туган, син. Үзе тиреклек асраучы, үзе сыер саучы, үзе сөт ташучы. Кем ул? Гафур. Мин әнә савый, мин. Саулармы? Саулар. Җырламыйсыңмы инде хәзер? Туктадым инде әнә савый. Җырлатмыйдың ясайымы? Мин дә сельхозда укыдым. Роберт абыйның театр түгәрәгендә шомаргач, җиңел генә акча керәмәкче идем. Концерт бригадасы оештырдым. Йөрибез район авылларына буйлап. Әлфия апа әйтмешли,
бушқа құшлар да сайрамы еркем. Кеш клубта жыр, ертен кәнсәләрдә мин колхоз рәисенә тияр бир дип киләм. Ул иртәгә ди, тагын киләм, бир инде агайыны дип ялынам. Акча юк. Фермадан үгезләтә алды. Соң дим, миндә 10 артист, нишлим үгез белән дим. Бул ди. Кайсысына койрыгы, кайсысына буты, кайсысына муйны ди. Берсендә хакимият башлыгы кабинетына чакыртты. Хөсәйнов, электр баганасы хәтле буяң белән ничек теләнеп йөрисең ди. Ялгышасыз, Гамил Әфләтунович, мин җырлыйм дим. Җырлау эшкә исәпләнми, Хөсәйнов ди башлык. Син дә агроном дипломы. Бүген үк Сөнчәле колхозына рәис итеп билгелим. Миннән рөхсәт. Буш вакытыңда бугазыңны киреп җырларсың ди. Җырларсың пычагым. Кыз хатын кебек шәшеңне йолкырсың ул колхоз белән. Эт булып артайда туган. Шушы элеккеге глава Гамил Әфләтунович, каты бәгыр. Мине гел ортта сөйрәлгән хуҗалыкларга тыкты. Син бу заводын кара, ярты ел ремонт ясаттым. Сәхнә белән саубуллаштым дип үкенмә туган. Авыл баласының һәрберсе моңлы, һәрберсе сагышланың. Син әнә канауда уйнаган сәрхуш хисмине айнытып, юып, чистартып, киптіріп, киіндіріп сәхнәгә бастыр, ул үзәкләрне өзеп җырлый. Ходай җир туфрак ярату таланты белән сирәк кешеләрне бүләкли. Шул бүләккә куан туган. Бүләкме, сынаумы, кем белгән әнә сабый диде Гафур. Сакаллы басу һаман быраулап бәгырне тишкәле иде. Син төртсәләрдә йыгылма туган, без түзмәсәк, кем түзәр дөньяларына? Директор ашыга иде. Шәрбәбануга барышым әле. Бүген ул авылда бәйрәм мәллә, Нәсабый? Бәйрәм сиңа. Алар басуында кәкрәйешкән кукурузлар безнең оешманыкы иде. Уралмадык. Шуның өчен киңәшмәләрдә хаким шуқып талый. Чыгышым минем белән башлый, минем белән тамамлый. Син от казанмаган булдыксыз җырчы фәлән Фәсмәт. Аның туган шунсы артист дип сугу үтерә. Макталганда мин Хөсәйнов кына, тиргәгәндә от казанмаган булдыксыз җырчы. Шул тирәләрне карап әйләним. Эш пыша туган. 4-нче бүлек. Шәрбабану аның йөрәк сыкрануларын гына кузгатты. Ата-баба гореф-гадәтләре буенча әүвәл килен сыйфатында шул шавылга, Хөснуллалар йортына төшәргә тиеш иде Сәлимә. Кайнана кеше бусагадагы йомшак мендәргә бастырып, аңа май белән бал каптырырга тиеш иде. Тәрәзәләргә аппак шелтәрләр эләргә тиеш иде яшь бичә. Иңнәренә пар чиләкләр асып, чәй палдырмыйча гына чишмәдән су китерергә тиеш иде Сәлимә. Тиешләр күп иде шул. Күп иде. Йоласы үтәлмәде, һәй. Шуңа күрәдер хатын-кыз бәхете дә тәтемәде. Дымсу җир җиле аның эчен актарган моң зарын таратмый, әйләндереп, тулгандырып, яңадан йөрәгенә сылый иде. Хатын юл кырыена бер чүгәләп, бер утырып, тамагына биялгән утлы күмерне көч-хәл белән генә йотты. Кукуруз басуыннан лас-лос атлап, таза гына ир бәндәсе килә иде. Җитәкче фәлән ахры, ак күлмәктән, кызыл галстуктан, эсселәнгәндер мөгаен, пиджак төймәләрен ычкындырган, авыл пычрагы һәр кемне тигезли. Түрәсендә, Сәлимәсендә җәяүлегә калдыра. Исәнләшер идем, шикләнәм, әллә пәри, әллә кыз хатын диде ир, үз мәзәгеннән шаркылдап, күзлегең парланган бугай Әнәс. Хатын әлбәттә аны таныды. Кариле егете Әнәс Хөсәйнов аның сабакташы. Алар 7 Шишмә мәктәбендә бергә укыганнар иде. Тукта, сулама диде ир. 5 былтыр күрешмәдек бит без. Син кайларда бүген? Күке Сәлимәсе. Күкесе урманда, Сәлимәсе каршыңда Әнәс. Без сыйныфташлар яшилабыз. Син генә әрләндең. Безне санга сукмыйсың, Сәлимә. Баюың җиттеме соң? Җитте генәме? Ташып акты. Гадәттә күптән очрашмаган танышлар, булар сабакташлар төпченергә тотына. Кайберләре күңелеңдә үк чыкына. Әнәс минем шәхси тормышым турында сорашмасын дип, хатын кукуруз басуына төртте.
Нәтігі қырны бір бұлдықсыз урмаған әйеме? Сәлиме, ол бұлдықсыз от қазанмаған жыршы, сәхнәдән қуғаннар да кукуруз шешкен емеш. Міндер қадар құрсағын дірілдетіп күлген әнес ошуны шығарайды. Сәңғат кішілерін мысқыллама собақташ. Син түрә бұғай. Ник аңа болышмайсың? Сәлимәкәй. Ирдә басуға қарашын түбәді. Ярарла дейді. Син қой тарафларға шаптырасың? Жиде шишмәгә. Машиналы юлда, әгәр ауылығыз көпіріне қадар илтсәм, ашуланмассыңмы? Ашуланмам. Тоқталышта әнәс ишекні ашарға жиынмады. Үзәкте шәп қонақхана түзіділер. Номерлары искитмәлі. Шунда бір-екі сағат сөйләшик, сабақташ деп, ол аның бұтын уғаламақшы еді. Сәлимә жені қозғалып, «Мәне хәзір ашуланам» дейді. Бұлайда Шәрбабану хатирәләрінен йомшарған хатын сығылып еларға уйлады. Ишмасам әзірәк бушаныр. Ялғызы деп маңғайына уйғаннар мәлі. Қунақ қанада сірләшелер енесі. Сірләшмешегіне тұр емі? Шиберу, қызығырлық шол Сәлимә. Үз рәхәтіне шәһәрдә яшәді ул. Үстінде фуфайка, аяғында сәләмә галуш түгілейді. Тик парсыз күкейді Сәлимә. Шәрбабану егіт аның бәхетін ұрлады. Бүгін хатын Хыснулланың туған ауылына барып, яраларын тирейтіп кіне қойта. Сенің үшін еламыла ул симізәнес. Кәк-күк. Кім ұртияны? Кім? Қойсы күкі тілі білін мұңланы. Кәк-күк. Сәлимә жауап етіп, кәк-күк деді. Кім де ойынға қошылды. Кәк-күк. Сен шын күкілесе дейді қатын. Әдәм жанында сенің кебек мұң болмай. Олайса неге өзіңнің көздерің соғышлы дейсіңмі? Сұрама құшқайым, сұрама. Ішім шытыр янса да мен сездірмейм. Күләм, шоярам. Театр ойнама дейсіңмі? Бәй, мен бит өз тұрмышымны ғына ойнайм. Бүтәнләрнең роліне ымсынмайм. Хәзір менім сәхнәм жиде шишмә құшқайым. Шу, улым білән киленімә тіл тіштейдірмә. Өз күйләріне яшәсінер, емі? Менім бит, Аллаға шүкір негізім бар. Иске білгілі, алайда шүкірәне қылам мен. Театр жетәкшілері тулай тұрақтан, бүлмә хутлидансы. Мен бит құшқайым сенің даның арттырдым. Кәк-күк дияр үшін мені Түркия, Финляндия мәмләкәтләрін алып бардылар. Шанасыңмы? Кәк-күк, дейді құш. Һәм әрәмәлік талларын тибірәндіріп ұшып кетті. Меңғайшапа турдағы құлғалы құй янында бидонна шәй қатайды. Вәт, Ғафурның сүт машинасы такси түгіл сиңа. Аңа тағылдың инде нәрсәгәдір үмітләніпті. Хәзір орыған бұры сыман ояқларыңны сүйреп қойтасыңмы? Дейді қаршық тіліннен ағутамызып. Сәлимәнің сүзден ызғы шарқаны ишәргә бір генә дә теләге юк иде. Ул құйы қаршындағы бүкінге отырды. Кәк-күк. Күкілдәмә дейді құртқа. Кәк-күк. Сен айтелер. Меңғайшапаның түйме хәтлігіне көзлері зұрайды. Қонатларыңны сындырам, көкі қызы. Әнем йұртында көкілдәмә. Хатын тынды. Қаршықның құлы қотыйды. Бір вақыт ауыл хатынларын қырда шалғы білән шаба. Әмәктәп балалары қияш қызуында кипкен тізімнәріне әйләндірейді. Кеш білән бригадир шабылған майданны күзләп 45 суты апалар дейді. Точнысы 60 дейді Меңғайшапа. Менім анлыққына башышлы 45 апалар дейді бригадир. Сенің үлшеуің башсыз башында. Әмейнікі ояқларда деп Меңғайшапа адымлап жеріні үлшәді. 60. Бригадир ыспурлашмағыз апалар. 45 деген еді, Меңғайшапа егетіні суқты еқті. 60. Қаршық, шүрләдің міне дегендей, қанағат елмайып, құй аузына елді. Чықырт. Әлі театр юқсындырадыр. Әне, сертмә нәқ сәхнәдәгі декорация алмашындағы түсті шықырды. Со болғана,
Çilегini ап кил. Şeylik al dedi kurtqa. Рәхмәт, Миңғайша апа. Суым ярты бак. Шәһәр кешесе кашыклап кына эчә шул. Мин сиңа йорт белештем. Күке кызы. Вәлетдиннәр сата. Нинди йорт? Бәтистинный. Сарайы, мунчасы яңа 70 мең тәңкә ди. Минем ыжмак кебек йортым бар бит, Миңғайша апа. Карчык салкын судан күшеккән кулларын сулышы белән җылыта-җылыта, тәмуктан хужа нигезегез. Кыш синанда суыктан кәңкәясең әле, күке кызы. Таракан күк котасың әле, бел. Кайгыртуың өчен рәхмәт, Миңғайша апа. Мишен төзәттердем, яктым, төтенләнмәде. Һич булмаса, урманга чармын. Мин бит күке. Ни исемең, ни кушаматың? Карчыкка бу шаяру ярамады. Сәлимәни, сәләмәни. Менә син шуны аңлат, күке кызы. Нишләп Ташкаладагы фатирыңны бәреп, җиде шишмәгә иңдең, я? Сер, Миңғайша апа. Манда безнең шүлмәк гөле дә җите башкан иде, диде кортка һәм сызгыртып алъяпкыч итәгенә борнын сеңгерде. Томау заразы. Сарымсак суы файдалы, Миңғайша апа. Матри, сәреңне белермен мин, күке кызы. Нинди сер ул? Капкадан Гафур чыкты. Кыз кытын сүзен тыңлама, кулагың сасырыным, диде карчык. Көзгө көн кыска, сыйырларыңа пишән сал, тиздән караңгылата. Юлың уңдымы, Сәлим апа? Күршесенең бу сорауына ни барысы әдәплек билгесе, хатынның юлы уңса да, уңмаса да аңа барбер кебек иде. Иртән генә шат көләч Гафурның күзләрендәге нуры тоныкланган иде. 5нче бүлек. Шәмәхә чәчәкләр иясе өйдә юк иде. Өстәлдә тузгыган кәгазьләр, компьютер кабынган килеш, язган да сызган, язган да сызган. Иҗат газабы кичерә, үз хәләтен шулайрак аңлата Гүзәлия. Иркенләп тынычлап эшләсен дип, Гафур алгы бүлмә диварында ишек уеп, бурадан җинак кына өстәмә кабинет ясаткан иде. Анда илһамыннан гайры бүтәннәргә керү тыела иде. Керде әле. Ихлас күңелдән сөйләшергә кирәк. Араларыннан боз шуышкан төсле хатын аңа салкынайды. Гүзәлиянең кулында исә әрем бәйләме иде. Ул дивандагы чәчәкләргә ах димәде. Сүзсез генә тәрәзә төбендәге сулы пыяла савытына куйды. Аппагым, көзгө чәчәкләр матурмы? Синең өчен генә үсә алар. Гафур хатынының биленнән кочаклады. Әрем әши инде ул. Минем тормышым төсле. Ничек? Миңа күңелсез. Син иҗат таппагым, диде бер катлы ир. Хәтерлисеңме, без өйләнешкәндә син көненә 2-3 шигырь яза идең. Илһам синең түреңә үк кунаклаган. Безгә сүз алышырга ирек бирми иде. Алдама, синең үз эшең куәтлерәк иде ул чакта. Сыер, үгез, тона иде синең бөтен хәстәрең. Шатлыгың диген аппагым. Мин бит хуҗалыгыбызны терләкләндердем. Буйырса, терлек санын арттырыбыз әле. Әкрен генә киңәя, зурая, мегаферма төзербез шәт. Без димә, мин дип күкрәк как. Ул хуҗалык синеке. Юк, безнеке. Юк, синеке. Кырлы-мырлы сөйләшкән Гүзәлия аның кулыннан ычкынды да, киштәдәге 2 китабын учлап, шап-шап өстәл кыйнарга кереште. Менә булар минеке, мин язган, мин, яшьтәшләрем 4-5 җыентык бастырды. Аларның исемен халык белә. Алар танылды инде. Без синең белән икебез дә дөнья кешеләре, икебез дә 2 төрле шөгыль. Гафур өчен бу көтелмәгән ачыш иде. Ир белән хатын бер бөтен җан түгел икәнләр. Күр, аның яртысы туймаслык ягымлы һәм мөлаем Гүзәлиясе аждаһа кебек авызыннан ут чәчә. Букка чумган сыер таналар, печән чүмәләләре, тире сөемнәре, бәрәңге бакчалары синеке, аягыңдагы кирзы итекләр, өстеңдәге сырган фуфайка синеке. Синең бөтен уяң ферма, яраса тизәктән дә акча сугар идең. Акчага табын мин аппагым. Авылны яшәтәсе килә, шул гына. Яшиме соң 7 шишмәгез, мәдәният йорты белән мәктәп ишегендә йозак, ирләрегез эчә, әбиләрегез көмешкә кыя. Яшәр, диде ир. Нишләп яшәмәсен ди. Әнә, Мөбәрәкшә бабай оныгы Илдус, Гафур абый,
Синнән күрмәк мен дә фермер булып теркәләм. Тоқымлы кәҗәләр үршетәм ди. Моннан 3 айлык хатын бер кәефсезләнеп алган иде инде. Язылмый дигән иде ул. Нишләп дигән иде ир? Кризис. Илдәме? Минем күңелемдә дигән иде хатын. Гафур моңа илтифат итмәгән иде. Шул вакытта укшыш тулган булган икән. Инде менә тишелде. 2 генә җыентык белән шикләнмә, 3-сен, 4-сен туплап чыгар аппагым. Хатын аның һәр сүзенә бәйләнә иде. Бетем беләнме? Мин каладагы язучылар шикелле көн сайын нәшрият редакциясе тирәсендә чуалмыйм. Мөхәррирләр белән дуслыгым чамалы. Алар минем дөньямда барлыгымны да оныттылар дип үксергә үк тотынды Гүзәлия. Түләп бастырыйк аппагым. Нинди акчага? Безнекенә диде Гафур да кызып. Бүтән безнеке диме? Хуш, минекенә. Ник син китап турында моңарча әйтмәдең аппагым? Шуннан ни файда? Синең хуҗалыгың капкорсак төсле, юта да юта. Башта сиңа 5 кенә сыер кирәк иде. Аннан аппетитың үсте, тагын 5 өстәлде. Аннан йөк машинасы, аннан тегермән, аннан орлык. Муеннан кредитың. Тагын нишләрсең икән? Җирләр алам, биген игәм. Авыл тегермәнендә тарттырган, оннан пешергән ипи бик тәмле ул аппагым. Минем китабым чиратның койрыгында икән, диде Гүзәлия кызганыч тавыш белән. Синең акчаңа брошюра да чыгармыйм әле мин. Шу аппагым, алай усалланма. Я, нишлим буйыр? Үзеңне кино тауына күтәреп менимме? Сине ул тау ничә шигырьлек хисләндерде әле? Аның түбәсендә учларыма йылдыз чәчеләде яйдың. Менмә, бу шәмәхә чәчәкләрнең кайсы уентыкта үскәнен күрсәтимме? Күрсәтмә. Урман һавасы сулатыйммы? Поши малайлары белән таныштырыйммы? Сулатма, таныштырма. Хатын кирпе сыман инәләрен тырпайтты. Ни эшлим? Диде Гафур гаҗиз булып. Гүзәлия йөзен аның күкрәгенә терәде. Бармаклары белән ирнең колак яфракларын кытыклап, мине әлдә яратасыңмы диде. Ике дә уйлап тормыйча, әйе дип җавап бирердә иң җиңел җавап иде бу. Җаным тәнем белән яратам аппагым. Мәхәббәтебез хакына минем бөтен теләкләремне дә үтисеңме? Буйыр дидем бит аппагым. Казанга китик. Туйдым мин ябылып ятудан, туйдым авылдан. Яңгырыннан, кырыннан, иләмсез көзге кичләреннән минем иҗатташларым белән кичәләрдә катнашасым. Әдәби салоннарда шигырь ярышлары оештырасым килә. Анда сиңа да эш бар. Абый депутат, министрлыкта урын җайлыйм ди. Әниләрнең фатиры иркен, 5 бүлмә. Китик, Гафурым. Синең авыл дип йөзгә ярылуың кемгә хаҗәт? 7 шишмәгезнең гомердә дә терләсе юк. Ир юмаланып муйнында уралган хатынны диванга силтәп атты. Китмим мин авылдан. Хатын кыз куйнында бүгәрләнеп елан ята, һәм ул бер чыга икән. Әнә яратыр өчен яратылган нәфис күбәләге өр яңа яктан ачылды. Кара син, мыштым гына усаллык исәпләп йөри икән. Ират куйнында исә балта ята. Ул да бер чаба икән. Силтәп кенә атты аппагын Гафур. Менә бу тупаслык инде. Беренче тапкыр ир айгыр кебек дулады. Ачу яман кимчелек икән. Гүзәлия елап калды. Ул аш бүлмәсендә табак савыт юган Миңгайша апасының күзенә чалынмаска тырышып, ишек алдына сызды. Бәлки тәртәгә тибеп алуы ярап куяр. Моннан соң бәлки хатыны синеке минеке дип гаиләне урталай ярмас. Казанга китик дигән кот очкыч тәкъдиме белән ярсытмас. Кыр басуларны рәсмиләштергәч, җәреңгә буйырса, бодай белән арыш чәчәр. Икмәкнең әзрәген сатса, кулга акча керер. Һәм Гафур иң мактаулы нәшриятта хатынының шигырьләрен бастырыр. Ник юк бар өчен үпкәләшергә аппагым. Букка чумган сыер таналар дигән ямсыз сүзләрне син ничек уялмыйча әйттең соң әле? Син бит сүзләрдән үтә күренмәле шелтәр үрәм дисең аппагым. Ташла, ират башың белән үртәлмә Гафур. Хатын кыз белән шәкәләшкәнсең икән, авырта дип, тиресе суйылганчы маңгайыңны ышкыма. Алмагач куаклары уртасында ул нарат бүрәнәләрдән сыерчык ясы төзеттергән иде. Кунак өе дип аталган әлеге куыш махсус депутат абыйсы өчен эшләнгән. Сайлаучыларыннан гарык булган яисә сессияларда закон төзәтеп арыган Гаяз Идрисович монда 3-4 тәүлек ял итә иде.
Аның портфелендә 5 йолдызлы коньяк җемелдер, һәм җиңнәрен сызганып, тутырган тавык буты кимергән депутат агай һаман да хуҗаның бер кимчелеген тәнкыйтьләр иде. Син 100 грамм кәкмисең кияү. Пример, сез фермерлар җыелышып, мәҗлес укмаштырасыз ди. Барлык иптәшләрең дә кабып куя ди. Капкан ир обязательно җә начальствоны сүгә, җә гүләйт иткән хатыннары белән мактана. Айнык кеше исә дәшми. От шунда коллегаларың синнән бизә дә инде. Җә бу безне фәлән-фәләновичка эләкли диләр, җә бу слабак диләр. Мин өйләнгән Гаяз Идрисович ди Гафур. Минем хатыным, сезнең сеңлегез ягъни. Да, син өйләнгән ди депутат абзый. Ләкин баш миен хәмер тамчылары кыздырган кунакның үз мантыйгы мантыйг иде. Эшмәгән кеше бер каяда сыймый кияү. Тамак төбемне юешләтим дисәң, иренеңне генә чылат. Эшкән кыяфәт яса. Партизан булма, пример сезнең район главасы кысты ди. Давай, Гафур Сулейманович, минем исәнлеккә берне тот ди. Нишлисең кияү? Тәгәрәп үлсәгез үлегез фәлән-фәләнович, мин сезнең исәнлеккә эшмим дисеңме? Безнең хаким ашказаны җәрәхәтеннән җәфалана Гаяз Идрисович. Аракы белән дус түгел ул. Алай икән. Хатынның абыйсы бүтән бәхәсләшми. Әмма икенче тапкыр килгәч, коньяк шешәсе бушагач, тагын куйырган ботканы булгата инде. Гафур сыерчык ясына керде, курткасын салып ташлады да, шырпы сызып, мичкә тутырылган утынга ут төртте һәм бар буе белән караватка сузылды. Киштәдә гармун, ә дивардагы шөйдә иске мылтык эленгән иде. Бер вакыт 3 угры аның хуҗалыгына һөҗүм итте. Тыкрык башындагы үз бушаткыч машинага булар мөгаен терлекләр төямәкче иде. Аллаһы Тәгалә алдан ук хәбәр салгандыр. Гафур киштән чурмадагы мылтыгын чистарткан гына иде. Ул этергән тавышка тышка чыкты. Бакчада ат пышкыра, сарыклар мәилләшә иде. Ир ишек алдында мылтыгыннан бер гөл сүлдәтте. Аннан абзар пышмагында икенче тапкыр һавага түзәп атты. Шәүләләр машинага табан чапканда, уч төбе кызып, сөрлегеп егылган 3нче каракның арт чумышына истәлеккә утлы ядрә утыртмакчы иде. Акылы тыйды. Узынма егет. Шуннан бирле озынча саплы тугрыдус сакта тора. Ә ул бит угырларны төсмерләде. Үзәк базарда шабак садыр малае ит сата. Ә үзе йортында аксак кәҗә дә асрамый иде. Сугымлык тирлек кайдан аласың диде Гафур. Самардан диде садыр малае. Ул тезен шалбар өстеннән генә пычрак сөлге белән бәйләгән иде. Каймыктырдыңмы ди? Ахырысы малай. Каты гырдыга бәрдем. Сәүдән гөрләсен диде Гафур һәм киная белән Самара минем бакчада түгел. Юлларны буташтыра күрмә диде. Ул сөйләшә янган учакны ярата иде. Каен утыны сүзгә саран. Шылдырт иттереп кенә күмерен төшерә дә авызын яба. Юкә чырт-чырт төкеренеп, шаткысын чәчкән кылана. Аның быт-былды хатыннар кебек сүзе күп. Усак, бигрәк тә усак, башта пышылдый. Аннан табада кыймак пешергәндәй чыжылдый. Ә инде тәмам җылынгач, кайнар яшен агызып жәлләтә. Һәр агачның үз холкы. Элек гүзәлиясе мичтә кабыклы бәрәңге тәгәрәтә иде. Аның өчен ул иң тәмле авыл сые иде. Соңгы вакытта хатынның бәрәңге дигәне юк. Мичтә якканы юк. Туктале. Бәхетле мизгелләрне кабатларга кирәк. Ир сарай нуышындагы лардан эре-эре бәрәңгеләрне чүпләде. Мичнең күмерен сускыч белән тимер савытка көрәгәч, кызган ташка җир алмаларын ыргытты. Кабыгы каралып кигән әти. Аша, аның күмере ишәкләрне чистарта улым. Кырда пешергән бәрәңге ярмалы емәти. Сорты шундый улым. Икенчедән ул колхоз кырныкы. Уртак табакның ашы тәмле була улым. Ипи башмы бәрәңге мәти. Ипекә йөрәкне ныгыта. Бәрәңге аш казанын юата улым. Алып барам, кире алып кайтмыйм дигән ди бит ул.
Dünyada 3 нәрсә махмырлатмый улым. Берсе ипекәй, икенчесе бәрәңге, өченчесе су. Син нигә ашамыйсың, әти? Әр вакытлар ашамый шул улым. Безнең ризык сез кылгандыга. Син үлдеңме, әти? Гафур сискәнеп уянды. Көпә көндез йоклап китилгән. Ару галәмәтеме? Нервлар тынычланганмы? Хәер, тынычланырга иртәрәк әле. Күзәл ясен тәмле сые белән сыйларга иде. Әтисе борчылса шулай төшләр аша йөрәккә шакый мәрхүм. Хатыны бүлмәсенең ишеген ачмады. Аппагым, кап кайнар бәрәңгеләрдән авыз ит. Ни дип ялынса да, эштән өн-тын ишетелмәде. Хатын кыз үпкәләсә, күкләрне болыт сара шул. Ир кулындагы кош табагын тавыклар тагарагына илтеп бушатты. Ялгыз башы барбер тамактан үтмәс иде. Кое янында апасы Сәлимәнең бәгырендә казына иде. Сәреңне белермен мин, күке кызы. Хатын кызаны 700 акка биклей. Җиңел генә белә алмассың шул, апа. Гафурына Гүзәлия белән бер тән, бер җан дип яши иде. Баксаң, аппагының күңелендә әллә ниләр бар икән. Сәлимә итекләрне юып чиремгә куйды. Рәхмәт, Гафур. Кәс-кәс басып койма буеннан гына өенә таба атлаган хатынга мин Гайша апасы бүре күзләре белән акайып. Ничек артын уйната? Сине кызыктырмакка моның бөтен уянам диде. Әртистегенә чыдаш түгел, бер Ходаем. Күке. Апа бәйләнмә димәкче дир, капкадан юл сумкасын җилкәсенә аскан Гүзәлия чыкты. Гафур, мин 3-4 көнгә Казанга китәм диде ул, аскагына карап. Нәшриятка кул язмаларымны тапшырам. Бебеу. Ниткән Казан диде апасы. Кысылма, апа. Гафур хатынына гаҗәпләнеп карады. Моңарчалар шәһәргә гел икәү бара иде. Сирәк баралар иде билгеле. Чөнки каланыклар кияүне өнә бетермәйде. Мин синең кулың түгел, Гафур. Мин ирекле кеше. Сине беркем бәйләп тотмый, аппагым. Җыентыгыңа акча мәсьәләсе бушлай бастырсыннар. Мин талантлы шагыйрә. Үзең күрәсең, тездән пычрак. Җиңел машина бата, сөтнеке белән илтәм мин сине. Хәзер киенәм дә, дип ашкынган иргә хатын тупаскына. Илтмә диде. Мине олы юлда көтәләр инде. Кемнәр? Дусларым, сорау алма миннән, яме? Көнләшмәдә. Мин сиңа хыянәт итмим. Син кемнәр белән генә аралашмыйсың? Нинди генә хатыннарны машинаңда ташымыйсың? Бәу, хатыннар диме? Апасы киленен җайларга маташты. Күке генә бит ул. Гафур, сумкаң шактый авыр. Юлга хәтле озатам дигән иде. Хатын кулларын аркылы куйды. Мәшәкатьләнмә. Апалы энеле капка төбендә сурайып калдылар. Ник җибәрдең, җибәгән? Нәрсә, апа? Ирме син, я? Апасы койнап ташыды. Шушы чибеш хәтлегенә катыныңнан җиңдерәсең. 3 ел иркәләп боздыңды, хәзер үзеңнән чиркана шүлмәк гөле. Берсендә утырмага җыенган идем. Җизнең чәчемнән карават аягына бәйләде. Буе тәбәнәк иде, вәләкин настояшный ир иде, мәрхүм кәем. Тормышың ватланым, төзәтү ягын кара. Иратның да сире була. Бәлки уланы 7 генә түгел, 4900 акка яшергәндер. Бу сирне ача бетерер өчен фанилы гомере генә аздыр. Бәгырын ялкын шулмаган ир 4900 акка бер юлы селтәнде. Бала юк безнең, апа. Бала юк. Апасы шалдыр-шалдыр тактага бидоннар тизе. Ишетәсеңме, апа? Бала юк безнең дип сыкранган ергә ишетәм диде. Үзгәләнмә. Кыз туса ялкау әнкәсенә охшар иде. Малай, сиңа малай таптырга ярамый инем. Безнең нәсел ирләре каргалган. Шушы күке Сәлимәсен җир читенә кудырыр идем әй. Шул катынны күргәннән бирле намазларымны саташтырам. Синең башыңа кайтты улым.